Абыстай! Тукта инде шымба. Хәлим абыстай килә. Нәрсә? Ни булды? Син мине тиле дисең. Ә? Бу миннән дә тегеләйрәк бугай. Бая әтәчнең тавык артыннан куып йөргәнен күреп шаклар катты мин сиңа әйтим. Әле менә абзарга шулар артыннан кереп китте. Әле, әле. Ай, дивана! Шулаймы, кая әле? Карыйк әле, тукта. Әсә. Бу әллә акылга җиңелрәк микән, ә? Беткән бу. Әстәгъфирулла, бик Англиядән дигәние, бик дәрәҗәле кешеләр баласы дигәние. Анда нинди кешеләр бик дәрәҗәле була икән соң, ә? Англиядәме? Комбат сөйләгән инде, политзанятиедә. Лордлар бар анда, Хәлим абыстай. Перлар. Англиядә иң Бездә юк бит андыйлар, ә? Иң дәрәҗәлесе королева анда, королева. Кем? Королева. Как раз ике яшь малае бар дигән иде. Хәлим абыстай. Димәк, бу синең абзарда чабып йөри торган принц. Принц! Яш! Тырна малахай! Хәлим абыстай! Королева кодагые бит син! Нәрсә булды? Нәрсә булды? Нәрсә? Нәрсә? Ансы шулай инде.